Исәнмесез, турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студиядә Айгел Бәдретдинова бүген программада. Казан немец һәм корей җырларына күмелде. Германия белән Көньяк Корея җанатарларын Фәрүзә Мәҗитова каршылады. Көчле дауыл һәм яшен нәтиҗәсендә Татарстанда сыерлар кырыла. Түбәне күтәреп, электр линиясына салды. Кайсы хуҗалыкларга нинди зыян килгән, фаҗиганың сәбәпләрен Нияз Рахман ачыкларга тырышты. Сәнәгать гигантлары өчен рекордлы ел. Таев компаниясе зур хезмәт куйды. Таев компаниялар төркеменә кергән предприятиеләр нинди проектлар хисабына үсәргә исәплим. Тулырак Ләйсән Сабирова. Иң сәләтле яшьләр президент белән очрашты. Һәм мин шундый тәкъдимем булган иде. Башка балаларга да шундый мөмкинлек бирергә, алар арасында конкурс оештырырга. Там, Татарстанда яшьләр көнен ничек билгеләп үттеләр? Айза Шаймардан репортажында. Татарстанда гадәттән тыш янгын чыгу режим урнаштырылды. Давайте не будем снимать, я не даю вам согласия на снимание меня. Кешеләр куркынычсызлык кагыйдаларын үтиме? Шупан Касымова күзәтте. Бүгін Башкананың Казан-Арена стадионында чемпионатның иң сенсациялы ойыны узды. Бирде Германия һәм Корея командалары очрашты. Исәп инде билгеле 2-0 исәбе белән Корея жеңде. Ерак араларын якын итеп командаларның җанатарлары да яраткан уенчылары артыннан калмый. Германия белән Көньяк Корея гражданнары Казанга иртән үк килә башлады. 600-гә якын кунак Мәскәүдән ике катлы поезд белән тимер юл вокзалына төште. Бүгенге сенсациялы ойынны алып килгән көн алар өчен ничек башланды? Фәйрүзә Мәҗитова репортажында. Әлеге ике катлы поезд бүген Мәскәүдән Казанга 600-ләп кунакны алып килде. Билетлы җанатарлар чемпионат шәһәрләре арасында шулай бушлай йөри. In my room there is Россиян. Мин купеда Россия кешеләре белән бергә туры килдем. Сыра эчтек, бәлки бу бик килешеп тә бетми торгандыр. Шулай да рәхәт иде. Yeah, it was a perfect. Мин поездда рәхәтләнеп йокладым. 29 яшь кенә булса да, мин төне буе кейф сатар яшьтә түгел инде. Сегодня за Корею. Мин Корея өчен җан атачакмын. Германия бездән ерак ул. Немецчә җырларны бүген Казанның кайсы урынында гына җырламадылар икән. Германия җанатарлары үз командаларының җиңүенә ышана. Алар бит узган елгы чемпионда. I think the Germans will win. Минемчә бүген Германия 3-1 исәбе белән җиңеп чемпионатта катнашуын дәвам итәр. Көньяк Корея җанатарлары башка фикердә. Korea 2, Germany 0. Корея 2, Германия 0 булыр дип уйлыйм. Мин бу кызылларны кореялар дип торам. Алар Вьетнам кешеләре икән. Безнең өчен җанатарлар дип уйлыйм. Чөнки бер Корея тренеры аларның җыелмасын ярым финалга кадәр җиткереп легенда булган иде. Мы хотят Корея, Южная, выиграй два мячик. Сувенир кибетләрендә истәлеккә бүләккә күчтәнәч тайлыйлар. Түбәтәйләр дә сатыла, матрешкалар да тик тормый, эссе булуга карамастан бүрек тә алганнар. Бу жылы бүрекне алырга күптән хыялланып йөри идем. Кибетте очрагач истәлеккә алдым. Корея белән Германия уйнына Бразилия, Алжир, Хиндстан, Кытайдан да җанатарлар килгән. Һәрберсе үзе сайлаган команда өчен җаната. Кем җиңүе бер хәл, иң мөһиме футбол бәйрәменең үзәгендә кайнау. Deutschland braucht mehr Liedgut. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көньяк Корея җанатарлары әллә юрап, әллә теләк теле бүген үз командасына әнә шундый җиңүне алдан ук фаразлады. Германияның гамәлдәге чемпион икәнен истә тотсак, бүгенге очрашу беркем көтмәгән әнә шундый яңалык алып килде. Уен тәмамланганнан соң халык та шок хәлендә иде. Көньяк Корея җанатарлары командаларын җиңүеннән, Германияныкы җиңелүеннән. Бу уенны стадионда 41,300-дән артык кеше караган. Очрашу тәмамланганнан соң алар хушка килү өчен шәһәр урамнарына таралды. Уйын сайын диярлек Казанга дөнья күләм билгеле шәхесләр килә тора. Германия чыгышын карарга кичә канцлерлары бара алмыйм дисә дә, бүген Германияның элекке җитәкчесе, хәзер Роснефтьнең директорлар советы рәисе Герхард Шрёдер килде. Казан халыкара аэропортында аны премьер-министр Алексей Песошин каршы алды. Йоласын туры китереп, милли киемдәге кызлар шәкшәк белән, моннан соң кунак Казан Кремлендә тарихи корылмалар, архитектура һәйкәлләре белән таныша, Татарстан президенты белән очраштылар. Беренче тапкыр Шрёдер Казанга 90-нчы елларда килгән иде. Бүген шәһәрнең үзгәрүен тагын
Алматыда матроайуын белгіліп өтті. Рістам Иңніханов Инстаграмындағы бетіне бірге түшкен фотода орнаштыра. Рістам Иңніханов сыңыра Кореяның Россиядағы ғадеттен тұшқан толы уақылетлі ілшесі Юн Гын біленді шыраша. Ол матч алдынан Қазан аренада ұзды. Президент екі ил орасындағы қызметтешілікні орттыру үшін біздің бүтін мүмкінліклер де бар деп білдірді. Германия белән Татарстан күптәнгешлекле партнерлар бүген уенга килгән Вермут Asset Management инвестиции компаниясе җитәкчесе Йохан Вермут белән Рөстәм Миңнеханов очрашты. Оешма Көнбатыш Европа һәм шул исәптән Россиядә инвестиция проектлары белән шөгыльләнә. Рөстәм Миңнеханов белдерүенчә, Германия белән Татарстан арасында нәтиҗәле хезмәттәшлек бар. Алга таба элемтәләрне киңәйтергә кирәк, диде президент. Дөнья беренчелегендә яш спортчыларның да хыялы тормышка ашты. Биектау районының Эверест командасына бүген Германия Көньяк Корея арасындағы уйыны стадионға барып қарау бәхетін алсып болды. Оларға бушлай билет тапшырдылар. Үзләре дә атақлы футболшы булырға хыялланучы Биектау яшьләренә мондай бәхет ничек елмая? Илдар Сафиуллин. Яш футболчылар өчен бүгенге уенга билет ярышта алтын медаль яулауға тең. Матчның да бит нинди игене гамәлдәге дөнья чемпионы Германия Көньяк Корея белән очраша. Салават Хайбуллин 4 ел туп тибә. Легендар футболчыларны да 5 бармагы кебек белә ул. Бик яхшы уйныйлар. Неймар, Коутиньо, Алисон, Эдерсон, һәм Марсело. Яш футболчыларга мондый бүләкне Татарстан хөкүмәте ясый. Бу 15 кешелек команда өчен онытылмаслык вакыйга. Радость, эмоции большие. Я рад, что мне предоставилась такая возможность попасть на чемпионат мира. Биектау командасы район һәм республикада иң көчлеләр рәтендә быел алтын туп турнирының финалында катнашканнар. Стимул обязательно дополнительный появится. Һичшиксез, өстәмә омтылыш барлыкка киләчәк. Алар бит бу уеннан соң үзләренең хис-кичерешләрен дусларына, якыннарына да сөйләй. Футбол белән кызыксынулары арта дигән сүз. Балалар алар һәрберсе нишләтәсе кирәк. Бәлки күрә алмаган булырлар ди мондый мероприятиене. Ә менә алар үзләре үз тырышлыгы белән шулай футбол уйнап, үзләре шундый республика күләм ярышларында, Россия күләм ярышларында җиңүләр яулап, шулай билетлар алдылар. Хәзер бу егетләрнең теләге алдагы ярышларда тамашачы гына түгел, ә футболчы буларак Россиядән яклау. Илдар Сафиуллин, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Бу көннәрдә кунакларның төп ярдәмчеләре волонтерлар үзара ярыша. 1000 волонтер шәһәр буенча урнашкан чатырларда эшли. Ә һәр чатырның үз исеме бар. Кайдадыр атаклы футболчыга багышланган, кайсыдыр бәйрәм мөхитен чагылдыра. Дөнья беренчелеге тәмамланганнан соң иң кызыклы проектны ачыклаячаклар. Бу кемнең тәкъдиме була? Гөлнә Сәйфетдинова белде. Иртәнге 9-дан кичке 9-га кадәр көне буе алар туристлар белән аралаша, бер үк сүзне мең кабатларга туры килсә дә, йөзләреннән елмаю төшмәй, юл күрсәтү генә түгел, җитди очракларда була. Пару дней назад. Ике көнлек безнең яңа борчулы турист йөгереп керде. Таксида барганда телефонын онытып калдырган. Нишләргә белми, без аңа телефонын табарга булыштык. Бик рәхмәтле калды. Кунаклар мондый ярдәмне югары бәяли. Perfect. Бик әйбәт. Сочида булдык. Анда да ошады. Монда да волонтерлар булыша. Think it's great because без бит юлны белмибез. Янәшәдә сораштырырга кеше булу бик әйбәт. Палаткалар тыштан бер төрле эшкә усаң, һәр кайсы үзенчәлекле исемнәренә хәтле бар әйтик. Монсы футболчы Лев Яшин исемен йөртә. Монда эшләүчеләрнең дивизы Лев Яшин безнең кумир. Аның шәхси турында мәгълүмат тупланган. Кунаклар атаклы футболчыларыбызны белеп торсын өчен шушында ук җанатарлар теләкләрен, уенга фаразларын язып китә. Ә менә бу картага куелган кызыл әләмнәр Казанга койлардан килүләрен күрсәтә. Каждый турист, который приходит к нам в палатку, с радостью оставляет о себе память, данный флажок, место, из которого он приехал. Оралашалар, музыка куеп, бергәләп бийләр, күнегү ясыйлар, җанатарлар да осталыгын күрсәтә. Әбу Шатыр Дулқын исемле командаларны шулай алға барырға үндейләр. Уйын нәтижәләре кемнәр уйны исәп нишә бар мәгълүмәт язып эленгән. Казанда уйнаучы команда илләренә кагылышлы үзенчәлекләрен күрсәтәбез. Кунаклар килә, карый, аларның да күңелләре була. Шатырлар янына төркемләп килсәләр, аеруча күңелле. Ребята выполняют абсолютно разные задания. Волонтерларга төрле биремнәр бирелде. Палатка бизиләр, теләкләр җыялар, җанатарлар белән элемтә урнаштыралар. Милли биюләр дә башкаралар, футбол күнегүләре ясыйлар. Үзләренең дә башкаларын да кәйфен күтәрә алар. Шәһәр буенча шундый 15 мәгълүмати ярдәм урыны эшли. Аларда кунакларга 1000 егет һәм кыз хезмәт күрсәтә. Чемпионат тәмамлангач, алар арасында иң яхшы команда билгеләнәчәк. Конкурс игълан ителгән. Гөлнә Сәйфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін Қазанда хауа тұрышы тұтырқланды, ояз хам қияшлыйды. Әмне кеше Қазанға келіп үлгірмеген қонақлар көпіне юғалтты. Жылы яңғырда қиынмадылар, елон аяқ су еріп ермәділер, шәхәрнің 3 саға дегенде Венецияға дәйлені алуын көрмәділер. Шынки кеше башқалада айлық норманың іштен бір үліші қадар яңғыр яуды. Ол қолдырғаны тәртіпке кетіру үшін шәхәр ғурамларына 100 бірімлік техника шыға. Су қиылары тығылған бұл Атырау коммуналь хужалық комитетіна 23 кіші мүрәжағат етті. 29 адрес бойынша түбәден су өтті. Түнлі барысында ретке кетірділер. Синоптиклар фаразлауынша алдағы күндерде де ісі болашақ. Погода очень теплый. Алдағы күндер бек жылы тұрашақ. Келесі тәулікте түнде яңғыр күтілмей. Күндіз күн шығыш районарда орыны білен қысқа уақытлы яшімді яңғыр. Температура 25-30 градус жылы. Жұмға хәм шимбе күні 24-тен алып 31 градусқа қадар жылы. Ел күні хәм дүшембе шулай оқ ісі болашақ. Кешегі яшынлы яңғырның зиянын республика районнарында да есептілер кіші ғымырына зиян келме, әмі фермасы білен мал туарын қырып сала олы. Тәләші районында яңғыр уақытында ток соғып, 56 бош түрлі көлі. Яшыл өзен районында күту үзілген электршебіғына келіп үлгірі. Хұжалар бош санынғына туғы үлкінделік сүт табушында юғалта. Нияз Рахман репортажы. Әлігі фажиға шоқетлері сөзлерінде қорағанда дауылының өзәгі нәқмына шушы орынға тұры келі. Нәтижеді мұна бұл фермаға зиян солына көргәдеге шаның түбәлерін қатты кувары бата. Яңғыр башланар алдынан ғына сыйырларының күтіліктен алып қайтқан болалар фажиға шунда келіп шығады. Әлігі фермада барлығы 150-ден артық сыйыр бола, оларыны мұнда стауырға алып келер көбісін қатты бәйлерге де үлгірмей қолалар. Сыйырлар бір-бір артылы ауа бәхетке сыйыр сауышылар зиян көрмей. Ул қаракынның кадрлары фотосуреттерді соқланған сыйырлар бір-бір артылы жион бері хұжалық рейсі ферма мүдері білен шында өкішке егіріп кірі. Лекен 56 баш хайуанны қытқарып қала алмайлар. Хайбір фаразлар бойынша түбәге түшкен электршебіғыннан ток су өткергішлер ашауыза, хәм хайуанларыны суға. Бұ уақытта мал туар янында 4 сыйыр сауышы да бола. Көресін оларыны резин итектен болуы құтқарады. Түбәне көтеріп электрлиниясына салды. Бүгінгі күнде тексеру ісі бар, нәрсе екенін түгел айтып бітіріп болмай, нәтижесі ашық мында қазір барса да ебірмеген. Ол уақытта сразу зафермамен бірге кірдік. Затехник келді, мында бүтін специалистарымда жиылған еді. Сыйырлар тұқымлы бола, бір-бірсі 120 мың сомлық, юғалтыны 7 миллион сом деп әлелер. Үстәуіне 1 тоннадан артық сүт юқ деген сөз. Өлген сыйырларыны бүгін Алабуғаның қолдықларыны ішкерту заводына 3 камазға тиеп заталар. Сыйырлар барса застрахованный, бүгін күнде документтарын әзірлейміз. Бүгін мұнда электриклер ішлі отны тұташтыралар. Талмейміз мұнда, яшында болды, яшында соққандар кім бірген аларыны. Біздің неде өзі біздің трансформаторда автоматтардың яры ойылғаны е, біз жігіттер кеше келгенде. Кеше келіп осыдан айтып қайттылар, мына бүгін испытателер келді, бүтін кітаптарын испыта айтамыз. Сол яшын от шабығын нетіп соғып, сол келіп түшкен, мына мында сиырлар шол наступайды дейтілер жолына. Әмінісі яшын өзен районының ұлы яки ауылы яшын, онда да күтіп қайтқан шырға тұру келі, электр шабығы үзіліп сиырларын ояқтан иға. Шул бір неше төрт сиыр, тоғыз сарық, шушын шыбық үзілген уақытқа келіп түшелер. Әрі яры Аллаға шүкір кішілер болмай янында. Қалған хайванның енді қуып үлгірелер бояқтағына асқа аяққа түшкен тоже кірмейлер. Гүлсім Нұрғалиева да сиырсыз қола сиыр ауыл жерінде ғойлы ағзасы көбік шуңа көрі бұй ұғалтуны қаным бек ауыр кешірі. Бек әйбәті сиырым, жалқы. Көңілге кіргенде ме? Екшенім жалайдыр еміне. Сүті де ішті е, тәміне е. Тұрмышын аппаратырған еңді. Физика білгішлері бұл фажиғаның сәбәбін фәнні яқтан оңлата. Қарау стоит на мокрым полу. Әгер сыйыр юыш еденде тұра екен, демек электр тогы оңға берешек. Қойбір тір организмдарына күшілі киловольтта ояқтан еға алмай. Ә қойбір әлерге есе ол азығына да жете. Бүгін екі олда да фермада да тынлық мұнда юғалтын әлі бір кімді оңла бітіра алмай. Яшыл өзен Тіләші районнарынан Нияз Рахман, Альбина Минибаева, Рәмзил Гарипов, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Ісі орқасында Татарстан урманларында 3-ші дәрежедегі яңғын шығу қорқынышы иғлан етілді. Білгішілер қолықны ұт білен соқ бұлырға шақыра ұзған тәуліктегіна республикада 10 яңғын ұшырағы тіркелген. Шәқси ертларда 4 көп фатырлы тұрақларда 3 тапқыр ұт шыққан. Білгішілер кесетуіне ел етушілерін іші қылақ сала, біздің хәбәршілер мұны терең көлге барып текшерді.
Давайте не будем снимать, я не даю вам согласия на снимание меня. Да. Камераға ләгуден қорқалар, ә табиғатны кілге әйләндіруден йоқ. Тирән күл бойында біз бүгін одым сайын диярлік шашлық қыздырушыларға йолықтық. Міне шираттағысы, бұлары да камерадан қорқа екен. Оғаш түбіне йол итерге тоқтаған ғайлә біздің ижат түркімін көру білән қойсы қойы қатар алып үлгірді. Бары Елена ханым, бұл маңғалар бізнікі түгіл деп ақланды. Біз мұнда шық орын болғанға ғана тоқтадық. Бұл жиһаздар бірсі де бізнікі түгіл, балалар білән йол итебіз. Тамақ яғынғына қойғыртушы халық табиғат чисталығына да битара. Әлі ой башындағына волонтерлар су құрыларын, урман бойларын шөпшардан орындырған еді. Ә бүгін біз кішінің табиғатке бейтарап болуына қабат инандық. Итқыздыру жиһаздары шөпшарлар одым сайын күзетіле. Татарстан урманнарында 7-ші класслы янғын шығу қорқынышы ғылан етілді. Көңілсіздіклерінің көпшілігі кішінің соқсызлығы арқасында келіп шығады айында, дей орман қожалығы білгішлері. Республика территориясында 23 янғын химия станциялары, һәм диспетчерлік пунктлары тәулік бойы кезу тұра. 150 мобиль янғын сөндіру түркімдері ұйыштырылған. Шулай ук хавадан күзетулер де дайыми алып барыла. Введен особый противопожарный режим на территории Республики Татарстан. 9 июньнен 7 июльге кадәр Татарстанда янгынга каршы гадәттән тыш режим урнаштырылды. Без куркынычсызлык кагыйдәләрен булдыру өчен бар кешебезне дә куячакбыз. Урманнарда гына түгел, бакча территорияләрендә дә ушак яу катгып йыла дип кисәтә белгечләр. Действие особого противопожарного режима. Янгынга каршы режим вакытында урманнарда хукук бузучылар җаваплылыкка тартыла. Физик затларга 5000 сумга кадәр, җаваплы затларга 20000-дан 40000-га кадәр, ә юридик затларга 300-дән 500000 сумга кадәр штраф каралган. Қуатғы режим болдыруының нәтижесі бар. Сынғы 7 ел ішінде Татарстанда урманда янғын шығу шырағы тіркелмеген. Шылпан Қасымова, Әмір Залушев, Яңағастыр каналы. Күннің бошқа яңалықларына Таиф түркімедегі предприятиелер рекордлы көлемде каучук, пластик һәм этилен жетіштірген. Узған ел 600 миллиард сум кірім алынған. Оның жеделіші социаль проектлар һәм хайриеге йөнелтілген. Бүгін Таиф компаниялар түркімі акционерлары йыллық кеңешмеге жиылды. Татарстан президенті иқтисад үсішіне кірткен ярдәмні нешік бәйеледі? Бұл хақта Лесен Сабирова. Узған ел тулайым иқтисад үшін күйін болуына қарамастан Таиф компаниялар түркімін әкірген Түбенкама Нефтехим, Қазанур Синтез, ТГК 16 компаниялар тарихында ол сәнәғәт жетіштіру көлемләре бойынша рекордлы ел болды. Бүгін елдегі һәр үшінші іліш каучук, пластик һәм этиленнің яртысы Таиф компанияларында жетіштірілі. Алар узған ел 593 миллиард сум көлемінде шиста кірім ала. Біз республика бойынша табыш көлемін кемітмедік. Таиф компаниясы зор хизмет койды, зор элеш кертте республика экономикасына, һәм аларның эшен без уңай дип күрәбез. Сәнәгать тармагында көндәшлекне саклау өчен җитештерүне яңартып торырга кирәк. Бер елда гына компания төзелеш һәм яңартуга 74 миллиард сум инвестиция тота. Нәтиҗәдә бүген республикадагы инвестицияларның һәр 12-нче сумы Таифка туры килә. Мисал өчен Түбәнкама Нефтехимда ел дәвамында берничә яңа җитештерү мәйданы ачылды. Казанның 3-нче җылылык энергия станциясында газ турбин җайланмасы эшләтеп җибәрелде. Акционерларга түләнәсә дивидендлар да яңа проектларга юнәлтелде. Акционеры тоже решили направить на... Акционерлар дивидендларны хәзер ғәмәлгә кертеләчәк проектларга тотарга дип карар кылды. Артка юл юк. Әлеге дивидендлар безгә яңа өстенлек һәм табыш бирергә тиеш. Чит ил компаниялары белән дә актив эш бара. Берничә яңа килешү имзаланган иде. 2018 елның беренче яртыеллыгында барлык планнар үтәлә. С ростом на 44 миллиарда 600. Быел кирем 44 миллиард сумга күбрәк булыр дип көтелә. Ибитта узган елга 113 миллиард сум күтәрәсендә калырга тиеш. Инвестиция күләмен 70 миллиард сумнан төшермәскә исәплибез. Компанияда финанс күрсәткечләренең үсештә булу социаль тормышта да чагыла. Таиф Татарстан бюджетына бер елда гына 18 миллиард сумга якын салым түләгән. Белем бирү йортларына дини оешмаларга ярдәм итәләр, тарихи объектларны торгызуны финанслыйлар. Социаль чыгымнар 46 миллиард сумнан арткан. Я поблагодарил руководство, акционеров за ту работу, которую они проводят, за тот вклад, который они реализуют в рамках нашей республики. В целом, это крупнейшие предприятия для нашей страны. Зур сәнәгать табигатькә дә зур йогынты дип исәпли күпләр. Әмма Таиф предприятиеләре өчен экологик иминлек өстенлекле программаларның берсе. Казанур Синтез әйтик, яңа чистарту җайланмалары хисабына Иделгә су агызыны тулысынча чикләде. Барлык проектлар да 2030 елга кадәр исәпләнгән стратегия буенча алып барыла. Ләйсән Сабиров, Марат Сидгәрәев, Яңа Гасыр каналы.
Футбол чемпионаты барған шырға иң актив харакатчен хам қойнап тұрған ешлер күнінде тұры келді. Шулыңайдан Рустам Миңнаханов бүгін сәләтлі ешлер бен ұшырашты. Олар олимпиада, халықара конкурсларда жеңушілер. Бүгін еркінләп оралыштылар, бір-бірсінің тәқдимлерін тыңладылар. Рустам Миңнахановқа уақытлыша ердемші болырға да вәғде еттілер. Иң көңілі шырашудан Айзат Шаймарданов. Татарстандағы яшьләрнең ничек үсеш алуы менә символик рәвештә шушы баскычтан ачык күрергә мөмкин. Биредә соңгы елларда иң актив студентлар тарафыннан ирешелгән уңышлар күрсәтелгән. Баскычтан атлап менгән сыманалар елдан-ел яңа үрләргә ирешә. Рустам Миңнаханов та шушы баскычтан күтәрелеп яшьләр белән очрашты. Монда аны төрле олимпиада, халыкара һәм Россия күләм конкурсларда җиңүчеләр көтә иде. Болары интеллектуаль яшьләр, алар парламент дебатларында үз көчен сынай. Узган ел Россиядә беренчелекне алып, Татарстан егетләре халыкара дәрәҗәдә җиңү яулаган. Инглиз телендә бәхәсләшеп, Кембридж Open кубогын откан. Татар егетләре Великобританиядә катнаштылар. Анда полуфиналда катнаштылар. Без пенсия реформа турында, глобаль экономика турында дебатировать иттек. Һәм безнең Татарстанның 4 кеше Великобританияда булды. Рустам Миңнахановка акыллы яшьләрнең шөгыле шул хәтле шады ки, хәтта аларны дәүләт советы эшендә дә кулланырга чакырды. Бу яшел үзәнең 10-нчы сыйныф укучысы Тимирхан Шайхетдинов 21-нче гасыр лидеры Бөтенроссия конкурсында җиңүче. Бүген ул президентка эшлекле тәкъдим ясады. Узган ел Рустам Миңнаханов мәктәп укучысы Амил Нуруллинны бер көнгә ярдәмчесе итеп чакырган кебек эшне алга таба җайга салуны сорый. Амил шундый тәкъдим булган иде. Башка балаларга да шундый мөмкинлек бирергә, алар арасында конкурс оештырырга. Там Рустам абый тиде. Рөхсәтегез булса, берсе минем белән эшләр. Монда һәр кайсы шундый сәләтле Татарстан халкының 22% яшьләр, бу 850 меңнән артык кеше дигән сүз. Республиканың киләчәге һәм монда менә җыелган яшьләр. Иң актив яшьләр безнең республикада без күрәбез. Яш буын белән алга таба да ныклап эшләячәкләр күптән түгел Татарстанда барлыкка килгән яшьләр министрлыгы да шуны дәлилли. Айза Шаймарданов, Андрей Сентальцев, Яңа Газ журналы. Яшьләр көне белән котлап Татарстан президенты бүген инстаграмындагы битенә видео котлауда урнаштырды. Яш булу ул көн сайын үзеңнең хыялыңа таба омтылу, яңалыкларны ярату, күзләрнең янып торуы диелә анда. Жить по-настоящему. С днем молодежи! Быть молодым – это значит быть первым. Быть смелым и открытым для всего нового. Быть увлеченным. Идти навстречу дню с горящими глазами. И каждый день двигаться вперед. К своей мечте. Қазан үзәгендә қойнаған халықара шараны қалдырып, Татарстан егетләренең бір төркеме ил алдындағы бурышын үтәргә китә. Быйыл республиканың 3000-нән артык егете хәрби форма киячәк. Иртәгә Қазаннан 346 солдатны ватан алдындағы бурышын үтәргә заталар. Севастополь, Чита, Оренбург, Ульяновск, Самара, Ишкарала һәм Мәскәү шәһәрләрендә. Егетләрнең хис кичерүчләре алдагы репортажда. Бу гади концерт түгел, ә Татарстан егетләрен армиягә озату чарасы. Санаулы сәгатьләрдән 346 егет поездларга утырып ватан алдындагы бурычын үтәргә китәчәк. Кайшандыр үзе дә телевидениедә эшләгән Айрат Рауилов инде солдат кайышын буа. Севастопольдә хезмәт итәчәк, сөйгәне белән хушлашу гына бераз ямансу булды ди. Елады инде әзрәк шунда, борчыланып торды әзрәк. Мин уйламан идем, безнең моннан шай озатачакларын. Шундый бик күркәм бәйрәм ясап, безне хезмәт итәргә затучыларны мәле күргән юк алай. Без бик шат. Егетләр армиягә үзләре теләп китә, ата-бабадан килгән бурычны үтәмичә ярамый диләр. Миск шәһәрендә сез хезмәт итте. Шулай бабайлардагы никшәр ел сужиткәннәр. Солдатларга ерак юлга кузгалар алдыннан өлкәннәр хәйер фатихасын бирә. Сезгә уңышлар, хәйерле юл, исәнлек, саулык белән әйләнеп кайтыгыз. Аллаһның рәхмәтендә булыгыз. Түбән Камадада солдат озату кичәләре гөрләй. Түбән Камадан китүче 10 егет Преображенск полкында хезмәт итәргә тиеш. Солдатлар хыялларын тормышка ашырыр өчен барсына да әзер. Вот с таких лет помню, совсем юным, когда бегал еще, сразу узнал, что да, пойду. Хотелось бы очень в Преображенский полк, туда отдельно походили все.
Призыв идет по плану. Йозгы шақырылыш план бойынша бара қазіргі уақытта 1600 зегіт отан алдындағы бұрышын өтерге кетті. Татарстанда язғы шақырылыш июльде тәмамланашақ. Руслан Сундинов, Андрей Синтальцев, Яңа ғасыр каналы. Әлігі үшінді яңалықлар еді қысқа уақытылы рекламыдан сан сізіні қауа тұрыштырында мәхлумет кіті. Әмін сізімлен сау бұлашам, есенімен ешегіз. Бұлға радиосы тәғдім еді. 30 август пирамида. Бұлға радиосының бәйрам концерті. Татар эстрадасының популяр жыршылары бір сәхнеде. Боштана 18 сағатта. Девчонки, а вы «Три плюс два» уже смотрели? Говорят, забавный. Ну, Ленка, тебе лишь бы кино смотреть. Кино лазит, он сам себя не запустит. А ну, работать пошли. Да запустим. А потом вместе посмотрим. «Казань-Оргсинтез». Сила традиций. Мы тщательно проверяем аккумуляторы АКОМ. 46 контрольных проверок. Высокие пусковые токи, соответствие всем техническим характеристикам, отсутствие внутренних дефектов. Все для того, чтобы машина заводилась всегда и при любых условиях. АКОМ. Гарантия 36 месяцев. Грамотная юридическая подготовка любых документов. Единый центр защиты. Твоя команда юристов. 253-11-44. В Белке суперакция! Неделя улетных цен. Скидки на все шубы до 70%. Дешевле не бывает. Белка, Татарстан 7. Ойнар хитларына Булгар радиосында тыңлағыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирдә һава торышы. Сыйфатлы һәм орзан аш белмәсе теләсәгез, Наилмайсер шушы теләкне чынга ашырырга ярдәм итәчәк. Июнь айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Наилмайсер, Казан, Восстание урамы 23 йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта. Бүгелмә, бауласы нәкайда болытлы, ләкин яумышымсыз, температура 27 градуслы. Төньяк көнчыгышта түбән Кама, Актаныш, Лабугада сурәт көн көтелә. 27 градус. Төньякта Минзәле, әгерҗе Менделеевскида яумышымнар булмый. 27 градуска кадәр җылы көтелә. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта яумышымсыз, 26 градуслы. Көньякын батышта, Болғар, Бошу, Пралиде, Йомт, Шынар көтілмей, 27 градус. Өзекте, Шиста, Нұрла, Тоқсубайда синоптиклар бұлтлы күн уақыт айтады. 27 градусқа қадар жылы болашақ. Олда күнарда хава тұрышында нық өзгерішлер көтілмей. Шылай бұлтлы хәм Йомт шынсыз. Башқалабыз Қазанда Йомт, Шынар көтілмей, 26 градустан 28 градусқа қадар жылы. Төньяктан урташа тизлекте жел. Атмосфера басымы тіркеміш бағанасының 755 мм дәшкелете. Хауының шауыштырмаша дымалығы 42%. Біраз магнитол күні күтілі, сәлметлігізге ықтибарлы болығыз. Әлігімнәш олар, сіздің мүлән студиядамин, Альбина Шахапов едім. Исәне мен ешек сау болығыз.